Күңелләрдә ачу сакламыйк. Эй бу гомер, очраштыра икән, күрештерә икән күпләрне. Ялгы икән, әгәр кирәк булса, өзелепләр биткән җипләрне. Туганнарны оныткан чак, дуслар белән дуслар очрашмый. Юктан гына чыккан үпкәләшү бар җиһанны килеп кылачлый. Бер туганнар сәлам бирешмиләр, очрашканда читкә карыйлар. Ике туган берсен-берсе шәйнәп белмим инде ничек армыйлар. Кемнәргәдер килен ошап бетми, кияүләрен кемдер күрә алмый. Ә кай чакта яшь пар яннарына өлкәннәр дә инде сыя алмый. Оныкларны качыралар хәтта. Әби бабай күрми балалар. Нәрсә җитми икән безгә дим мин? Нигә ерагая аралар? Карт-карчыклар китеп бара җирдән, хәер фатихасын бирмичә. Озак еллар инде чыгып киткән баласының йөзен күрмичә. Еллар үтә, яшьләр олыгая, кайта алар туган ягына. Сер бирәсе килми, тик күңелләр әти-әниләрне сагына. Нишләсәң дә, маңгай сырларыннан тигезлекләр ясап булмый шул. Нишләсәң дә, күңел тулган чакта йөрәкләргә балмай кунмый ул. Гомер үтә, сиздермичә генә, соңгы юлга чират җиткән бит. Хатын-кызлар әйтә ирләренә, кайтыйк әйдә, теге киткән бит. Исем белән әйтәселәр килми, арабызда бар бит андыйлар. Барыбызда шунда китәсе шул, беркемне дә алып калмыйлар. Дөнья булгач төрле хәлләр була. Бисмилласыз аяк атламыйк. Туган нигезләрдән ерагайып, үпкәләрне озак сакламыйк. Гомер кыска, күрешкәләп торыйк. Кунак итеп шәйләр эчерик. Беребездә мәңгелеккә килми, бер-береңне әйдә кичерик.